Зия қалқулықлары спорт сәлемәтлендіру комплексінде жейгі кампусны ойшу тантанасы болды. Лагерға сойлып алу турын узушылар қабыл етілді. Толырақ алдағы язмада. Бүтін дүниядан диярлік жиынған тырыш һәм мақсатчан студентлар жейгі каникулларын Татарстанда үткәрә. Салам, Казань. Мама годак сатрина матами аваста вала бимагана. Mahfuz Onki Lati Nigeria campus. Россия һәм чит илләрдән 200-гә якын студент 2 атнаны дөньяда глобаль үзгәрешләр турында фикер алышуга багышларга җыена. Теориядән күбрәк гамәл, практика өстенлек итә. Без лекцияларга, тренингларга йөрибез. Шулай ук безнең үз командабыз бар һәм без үз проектыбызны кампус азагында тәкъдим итәргә тиешбез. Халыкара пандемиядан соң дөнья элеккечә булмаячак һәм безнең яңа проблемаларны хәл итү өчен менә дигән мөмкинлекләребез бар. Кызыклы кешеләр белән күзгә-күз аралашу президент академиясе кампусының төп өстенлеге. Аның ачылу тантанасында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин да катнашты. Мы сегодня посмотрели счастливые лица участников предыдущих кампусов. Пандемия тәсирендә кампусны 2020 елда уздырмадык. Шулай да элек уздырылганнарыннан чыгып яшәр өчен файдалы чара дип уйлыйбыз. Аның нәтиҗәләре смена ахырында әзер булачак фильмда да ачык күренер. Инициативалы яшьләр командаларда эшләячәк. Ул белем бирү форматындагы проектларны тәкъдир итүне күз алдында тота. Алар киләчәктә тормышка ашырачак ниятләренә нигез әзерли. Алия Галиуллина, Вадим Струминский, Илдар Галяудинов, Татарстан яңалыклары.